Бүгін жымға 19 август эфирда Собал оқынары телевидениесі. Атына информацион студиясында сізні мен Райля Ғалявины сәлемлейм. Исәнмісіз біздің бүгінгі шығарылышта. Август игеншілерге хайыр хақлы, ура, қызу тымплар білән алға бара. Шәфқәтлі булырға бір қойшанда соң түгел. Башқалабыздан волонтерлар келіп, мөмкинлекләре шикле балаларға, аларның әниләренә бәйрәм ясады. Бәхетле картлык Юлбат авылыннан Рәшидә Ибатуллина 90 яшен гаилә тигезлегендә каршылый. Хәзер барсы хакында да тулырак. Районыбыз кырларында урып җыю эшләре кызганнан кыза бара. Моңа көннәрнең явымсыз һәм эссе булуы да тулы мөмкинлек бирә. Безнең иҗат төркеме җаваплыгы шикләнгән Соба җәмгыятенең Тимошык бригадасы игенчеләре белән аралашты. Тулырак безнең беренче хәбәребездә. Ил куәте икмәктә ди халкыбыз. Илебезне көчле итү өчен җаваплылыгы шикләнгән Соба җәмгыятенең Тимошык бригадасы игенчеләре дә бөтен көчен куя. Біз барганда 3 комбайн тизимнәргә салган 260 гектарлы басуда арышны суктыра иде. Покослар калын, уңыш мул. Шуңа күңелләр дә көр. Хезмәтчәннәр үз эшләрен җиренә җиткереп башкаралар. Татарстан Республикасының атказанган механизаторы Фидаил Сайфетдинов хакында туганнан бирле басуда эшли ул баш агроном. Яшьтәнлек помощник булып эшләдем. Булай трудовойда язылып инде ул 80 елдан башлана. Нам бирле комбайнда. Башта Нива комбайнда эшләдем, андары Дон. Бер Донда 17 ел эшләдем. Хәзер менә бу Акрос 15 ел булай. Комбайн яхшы, дөрес. Хәзер Дон бирсәләр, яңаны бирсәләр да утырып эшлисе килмәс иде. Кабинада салкынча, тузан кирмей эшләргә була. Ашлыкны комбайннардан ындыр табагына КамАЗ белән Риназ Закаров ташып тора. 12 ел эшләүче әлеге шофер бик тырыш, шундыктан комбайннарның туктап торганы да юк. Әгәр кабинага кондиционер урнаштырылса, тагын да яхшырак эшләргә мөмкин булыр иде ди Риназ. Бүген көндә менә арыш басуында ашык тора комбайннар. Мишәнгә ташыйбыз ашыкны, ашлык бигрәк чыгар дип әйтсәк тә була. Булай үзе хезмәтенә күрә хөрмәте дигәндәй түләүләр яхшы. Иртә баштан кичә хәле кырдайны. Вакытта шитенәрәк инде, но кондиционер куйдырса шәп булыр икән конечно. Көзге культуралар хуҗалыкта 600 гектар мәйданны билей. Бу басудан тыш тагын 130 гектарлы арышны җыйнап аласы бар. Кыскасы, урып җыю конвейеры хуҗалыкта тулы куәтенә эшли. Көзге будай культурасы 70 гектарда алынып, инде семенага салынып куелды. Аннан килеп инде Светлица сотлы третикале культурасы бар ие, 1600. 24 сентнерда 46 сентнер уңыш белән сөйендерді ол бізні. Анында семенага салып қойдық. Третикалының тағын беті сорты бар инде 50 гектарда соқтырасы болады уже. Көп қожалықларға семен айтып тылашақ. 130 гектарда тоже арыш культурасы қалып бара. Инде суғыласы майдандар бек көп елғысы елдан 1600 гектар. Әлі бұл аның шерігі де башқарылмады. Күзгі культуралар біздің 600 гектар майдан бейлей. 130 андағы нені аласы болайынды арышны. Ondan sonra indi burçaklar tizimlerine koyulgan, şu arısını soktırgandan sonra anı jiyip alara gerek. 200 hektar maydanda burçak kulturası yıl sayın şulay ikiye bizi bitinde. Ondan ketayında 500 hektardan artıq arpa. Tuza mına yığılgan yerleri var, arısta köp yerler yığılgan indi. Aytkanımcha indi ağırlık bilendirek boşkarılacak indi. Azırak yuvaltığı da bulmay kalmaz indi. Indi rekordlu oңыш kütüler dep aytабыз indi. Хуҗалыкларда да, республика күләмендә дә. Инде хәзерге техника ничектә булса җиңеп чыгарбыз. Урнаштыру мәсьәләләре дә инде азрак авыррак булса да барыбер. Аллаһ Таала исән кешегә үзенең рәхмәтен салар иншаллах. Хуҗалыкта тавык та чүпләп бетерә алмаслык эш башкарыла. 1 еллык культураларның икенче катыннан синаж салына, салам пристана җирләр эшкәртелә. 200 гектар арыш культурасын инде чәчеп тә өлгергәннәр. Семенасын салырга кирәк, сабан культураларынан, бурчагыннан сугып басылы будай. Сабан будайынан ындыр табагында тоже кайткан эшкәртеп вакытында урнаштыру ягын. Кураж инде Аллага шөкер бу җитәрлек күләмдә булыр инде синажлар да бит менә. 2022 елны урожай эшләре мөбарәк булсын. Исәнлек, хәвеф-хәтәрсез, җиңеллек белән шушы инде Алла Таала биргән нигъмәтләрне исән-сау җыйып алырга
Инде бүтін районыбызда, республикабызда жебаларға насип болсын баршабызға да. Районыбызда Дамир абый кебек һәр эшне Аллаһтан фатиха алып башлаучы белгечләр барында. Иген язмышы ышанычлы кулларда. Хәзерге көндә иң таләп ителгән һөнәрләрнең берсе төзүче. Кулы эш белгән, өйрәнергә теләге булган кеше төзелеш тармагын сайласа, ел әйләнәсе эшле дә, ашлы да була. Районда төзелеш тармагында 1000-нән артык кеше хезмәт куя. Һөнәри бәйрәмнәре, төзүчеләр көнен алар Сабантуй мәдәни спорт комплексында Сабан туе итеп зурлап билгеләп үттеләр. Төзүчеләр эштә генә түгел, ялда да сынатмыйлар. Сабан туена да алар ярышларда бердәм катнашырга дип килгәннәр иде. Иң элек төзүчеләрне һөнәри бәйрәмнәре белән Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов тәбрикләде. Хезмәт алдынгыларына бүләкләр тапшырды. Алар арасында 30 елдан артык Шәмердән торак коммуналь хуҗалыгында хезмәт куйган Фидейл Ибраһимов та бар иде. Аңа Татарстан Республикасының атказанган торак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелде. Гомумән, әлеге коллектив бәйрәмдә бердәмлеге белән аерылып торды. Алар хезмәттә дә, ялда да бергә. Бу коллективта бик бердәм булып, шушындай ярышларга катнашабыз. Концертлар вакытында чисталык өстендә эшлибез. Аннан соң безнең егетләребез авылларга таралып, аларда су кертүләрне, ремонт эшләрен алып баралар. Иң беренче Шәмәрдәннең матурлыгы бездән тора. Безнең кызларыбыз урамнарда чүп җыялар, чисталыкны карыйлар, карлар көриләр кыш буе, юллар чиста булсын өчен. Сабан туе уеннарында һәр коллектив сынатмаска дип тырышты. Җитәкчеләр үзләре дә уеннарда катнаштылар, уенчыларга көч бирделәр. 1970 еллар ахырында эшли башлаган ПМК 159 оешмасы күп еллар дәвамында райондагы төп төзелеш оешмаларының берсе булып торды. Күп еллык нәтиҗәле хезмәте, социаль объектларны төзүгә һәм ремонтлауга шәхси өлеш кертү өчен ПМК 159 җәмгыятенең прорабы Марат Нәбиуллин төзелеш, архитектура, торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгының мактау грамотасы белән бүләкләнде. 159 ПМК оешмасы бу ел 10-га якын объектта эш алып бара. Әлеге оешмада хезмәт куючы яшьләр дә, өлкәннәр дә уеннарда бердәм катнаштылар. Безнең бүгенге көндә оешмада 37 кеше эшли. Бу официально урнаштырылган һәм өстәмә тагын самозанятыларны чакырабыз үзебез эшкә. Без бүгенге көндә районда бөтен мәктәпләрдә эшлибез. Мәсәлән, Иске Мишән мәктәбендә эшлибез, Сабаның Адарынки мәктәбендә, Мингәр мәктәбендә эшлибез. Икшермә кадет мәктәбендә эшлибез. Һәм дә инде суд бинасында эшлибез. Сабадагы инфекцион больницаларында төрле эшләрне барабыз. Аллаһка шөкер, быел менә январның ялыннан соң бетүгә чыктык һәм инде 31 декабрьгә хәтле эшләр без өметләнәбез. Төзү эшләре моңарчы булды, бар һәм булачак. Район төзелешләр территориясына әйләнеп, борынгы һөнәр ияләренең фидакар хезмәте нәтиҗәсендә торак пунктларның да социаль йөзе үзгәрә, тормыш-көнкүреш шартлары яхшыра. Хәзер төзелешләрне кышкы салкыннарда алып бару мөмкинлекләре булса да, җәй төзелешләр өчен иң кулай эшер булып кала. Без бит инде туганнан бирле безне башта мәктәптә өйрәтәләр. Турып дәресендә башта безне чүкеш тотарга, кадакларга шуннан өйрәнеп китәбез. Һәр кеше үз хуҗалыгында торган кеше үзе белеп тора. Ул бит инде көн сайын эштән соң кайткач үз хуҗалыгына чыгып, чүкешен тотып, кадаклап, пешкысын тотып, утынын кисеп, эшли, алар бөтенесе төзүче инде, саныйбыз инде. Елдан ел сайын безнең август айында төзүчеләр көне үткәреп китәбез. Шуннан инде хәзерге кояшлы көндә үтә ул безнең. Алдагы елларда инде без тәбрикләп киттек алдагыларыбызны. Яннан соң инде безнең төзелешкә килгәндә инде безнең зур төзелеш безнең инде мәктәп булды. Мәктәпне инде быел 1 сентябрьгә тапшырабыз, кулланышка бирәбез, Алла берсә. Андан соң инде безнең тулай төзелә агроколледж участогында. Андан соң безнең инде арендный домнар салына. Ул яшь специалистларга 25ләр. Андан соң төрле программалар буенча салына, газ кертү буенча, су кертү буенча юлларыбыз төзелә.
Дәүләт программасы буенча безнең шул мәктәбебез булды инде. Федераль программа буенча салынды. Андан соң инде безнең калган объектларыбыз инде безнең республика бюджетыннан салына. Менә тулай тораклар, андан соң инде күп фатирлы йортлар. Без инде быел инде безнең Шымарданда 12 фатирлы йорт тапшырдык. Сабада 27 фатирлы тапшырдык. Андан соң киләчәктә инде безнең проектирование эшләре бара. Сабада булачак безнең тынычлык 20 адресында инде 36 квартирлы торак йорт. Андан соң инде Шымарданда тоже 12 фатирлы торак булачак. Ел дәвамында хезмәттә булган төзүчеләр спорт ярышларында да сынатмадылар. Хезмәттәш җанатарлары алардан да котрак тырыштылар. Тавышлары биткәнче көч бирделәр. Безнең стройкага, күбеш стройкага кагылышлы инде. Менә знаклар утыртудан башлап, соба эчендә тагын су кертү, канализация кертү менә өйләргә тоташтыру инде. Быел Мамалай авылында су керттек, аны тоташтырып авылга су җибәрдек. Тагын төрле эшләр бик күп инде бездә, шуңа күрә күп тармаклы битерләр. Нәрсә бар, шуны эшлибез. Безнең оешма менә бөтен оештырылган уеннарда катнашып, футбол дисәгез, футболда bütün oyunlarda катнашабыз инде, актив тормыш алып барабыз. Бәйрәмне Тамада Салават Яруллин алып барды. Эдуард Данилов, Лейса Миңнуллина җырлары яместәде. Төзүчеләрнең тырыш хезмәте белән алга таба да төзелешләр дәвам итәр. Яшәешебез матурлана барыр дигән ышанычта калабыз. Шәфкатьлелек ул һөнәр түгел, һәр кемнең дә кулыннан килә торган эш. Янәшәбездәге ярдәмгә мохтаҗ булганнарга шәфкатьлелек күрсәтүчеләр шөкер бар. Аларның бу эшчәнлеге үзләренә савап, күпләргә үрнәк. Башкалабыздан волонтер ханымнар килеп, районыбыздагы мөмкинлекләре чикле балалар тәрбияләүче гаиләләр өчен күңел ачу чарасы оештырды. Безнең хәбәр. Менә бу залга җыелган балалар, аларның әти-әниләре безнең янәшәдә, безнең яклау, кайгыртуга мохтаҗ булып яшәүчеләр. Гомер биргән сабыйлары бу дөньяга кимчелекле булып туганга, аларга күп төрле каршылыклар аша үтеп, киртәләрне урап яшәргә туры килә. Аларга ягымлы караш, җылы сүз дә яшәү көче өсти. Кыска гына гомерне матур итеп, якыннарыбызга, якын тирәләребезгә шәфкатьле булып, җылы сүзләребезне кызганмыйча яшик. Башкалабыздан волонтерлык белән шөгыльләнүче Илина Вахапова, Карина Афанасьева, Дарья Гатаулина үзләренең төп эшләреннән тыш менә шундый чаралар да оештырып йөриләр. Алар мөмкинлекләре чикле балалар тәрбияләүче гаиләләрнең бер генә көнгә булса да бәйрәм кәефендә булуларын телиләр. Бу матур башлангычларына район җитәкчелеге исеменнән Марат Бахманов рәхмәтләрен җиткерде. Хочу поблагодарить наших волонтеров, меня представили вас, как волонтеры, добрых душ, за то, что устраиваете в наше непростое время такой праздник для детей. Ждем вас в дальнейшем. Видим, какие уже подарки ожидали наших детишек. Спасибо вам огромное, спасибо всем. Успешного проведения мероприятия. Рахмат. Рәхмәт сүзләре астында залга аниматорлар йөгереп килеп керде. Бу күңелле минутларны нәни тамашачылар айруча көтте. Это чего это такое? Все молчат, никто не здоровается. Это что-то не собрать, давайте ручку так все вместе высоко поднимем. Вот так вот, и все дружно громко скажем привет! Кунаклар чакыруына малайлар, кызлар бердәм кушылып, алар янына ашыкты. Башваткыч уеннар, җырлы биюләр, сорау-җавап алулардан берәү дә читтә калмады. Сабыйлары уйнап күңел ачканда, әниләр айрым залда матурландылар. Алар өчен Казаннан килгән матурлык салоннары осталары үз хезмәтләрен күрсәттеләр. Беренче тапкыр дисәк тә була инде. Кунакларга нигә барганда гына ясаталар. Үзем өйдә торам дигән балалар. Бик андай нигә йөреп булмый. Маникюр, чәч тараш, бизәндерү өчен озын чиратлар сузылды. Осталар һәр әнигә барып җитте. Аларга беразга гына булса да ял мизгелләре матур тәэсирләр бүләк иттеләр. Мин бүгенге бәйрәм өчен бик зур чиксез зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Шуны менә шулай безнегә ялкын оештырган өчен барлык оештыручыларга
Şu ordu балаларның күңелләрен күргән кешеләргә. Менә безнең балалар белән инде шөгыльләнә аниматорлар. Безне менә үзебезне әниләрне җыеп, безгә шуны матур ял оештырдылар, кызлар менә монда эшлиләр. Бизәндерделәр. Прическалар ясыйлар. Аларга бик зур рәхмәт. Безгә бу ял чынлап тагын кирәк. Әниләргә. Барлык оештыручыларга бик зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә, барлык әниләр исеменнән. Рәмзия ханым маникюр ясатырга бик яратса да, ул аңа сирәк эләгә. 7 яшьлек улы белән даими шифахана юлларын таптаган әнигә үзенә игътибар бик эләкми. Бүгенге мөмкинлекне кулыннан ычкындырмады ул. Әйтеп йөрергә вакыт юк, кызганычка каршы. Бала белән больницага, реабилитация центрларга йөреп торабыз. Суык тиеп авыртабыз, больницадан кайтып кергән юк инде. Мондый процедура бүген узуыма мин бик шат. Рәхмәт оештыручыларга, балаларның күңелләрен күрәләр, безнең күңелләрне күрәләр. Рәхмәт. Күбрәк булсын шундый чаралар балалар өчен. Каникуллар вакытындамы балаларга бер ни бит инде ул. Күңеллелек. Һаман больница белән ике арада йөреп, нитеп туй бетләр бит инде алар. Матурланган, бизәнгән әниләрнең йөзенә мизгел эчендә елмаю кунды. Аларны шулай шатландыра алуыбыз безнең төп максат ди чараны оештыручы Элина Вахапова. Ну, когда вот смотришь на улыбки, на какую-то отдачу, на искренность какую-то, вот они же очень удивляются, особенно когда детки на шоу, мамы, когда их накрасят, например, да, они там видят себя, как они преобразили, стали еще краше. И вот, конечно, это уже бесценно, вот эти вот эмоции их. Конечно же, хочется отдавать им, отдавать больше, потому что мы все равно тоже наполняемся, своя работа, как-то еще. Но вот у них охота их немножко в другую сферу, хотя бы на пару часов погрузить. Из их рутины, работа, дети, дом, быт, охота немножко праздник устроить. Вот поэтому и наполняемся так, видим, когда радость. Волонтер ханымнар преображение исеме алган шушы проект белән республика районнарын кулачлауны максат итеп куялар. Әлегә Лаеш, Биектау, Теләчедә булганнар. Саба районында 62 гаиләдә мөмкинлекләре шикле булган 174 бала тәрбияләнә. Аларны шушы залга җыюны социаль яклау бүлеге оештыра. Без бу гаиләләргә үзебез шалтыратып, бу гаиләләргә киләсезме дип әйтүгә, бу гаиләләр бик теләп ризалык бирделәр, чөнки алар шуннан да бик авыр хезмәт башкаралар, мөмкинлекләре шикле балаларны тәрбиялиләр. Моңа бик зур көч кирәк, алар һаман игътибарга лаек булырга тиешләр. Шуңа күрә мин үзем бу чараны оештыручыларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мондый шәфкатьле кешеләр булсын иде арабызда. Бу гаиләләр дә бик рәхмәтле, бик сөенеп килделәр. Балалар бик менә берсе белән берсе аралашалар. Аларга сөенеп карап торабыз. Һәм бу чыннан да бик сөенечле бәйрәм булды. Балалар үз эшләре белән рәхәтләнеп күңел ачты. Әниләр дә беразга гына булса да онытылып ял итте, аралашты. Мул табын артында сыйлану да булды. Оештыручылар соңыннан чарада катнашучы һәр гаиләгә күчтәнәчле пакетлар таратты. Балаларга уку кирәк-яраклары бирелде. Менә шулай, беркемнең язмышын кабатламый. Шушы хакыйкатьтә ана белән бала мәхәббәте генә үзгәрешсез кала. Бу яратуны тасвирлар сүздә, аныклар гыйбарәләрдә юк. Аны күрергә, тоярга кирәк. Һәр кемгә үз баласы кадерле. Бүгенге чара мисалында кадер, хөрмәт, яратуны читләр тарафыннан тою аеруча тәэсирле иде. Республикабызда әти-әниләргә ярдәм итү максатыннан үткәрелүче мәктәпкә җыенырга булыш хәйрия акциясе иң игелекле гамәлләрнең берсенә әверелде һәм елдан-ел киңрәк колач ала бара. Чыннан да, янәшәбездә ярдәмгә мохтаҗ гаиләләр шактый. Аларны кайгыртыну да хөкүмәтебез мөмкин кадәр үз канаты астына алырга тырыша. Бу атнада балалар иҗат үзәгендә мәктәпкә җыенырга булыш акциясе үткәрелде. Яңа уку елы башландырга да вакыт аз калып бара. Әти-әниләр алдан ук хәстәрлеген күреп, мәктәп кирәк-яракларын җыярга тырыша. Әбияләр кыйммәт. Бу чиракта ел сайын үткәрелеп килүче мәктәпкә җыенырга булыш хәйрия акциясе авыр тормыш хәлендәге гаиләләр өчен бик зур ярдәм булып тора. Теники авылында яшәүче Гомәровлар гаиләсе мондый ярдәмне бик вакытлы һәм кирәкле дип исәпли. Әлеге гаиләдә 7 бала үсә. Шуларның 4-се мәктәп яшендә. Бу чарага 3 балам белән бүген көндә килдем. Biz bugün gündə 20 белән 7 бала тәрбиялибез. 4 ул, 3 кыз.
Бу акцияга рәхмәт, хөкүмәте безгә чакыралар безне. Бу безнең беренче генә килүбез түгел инде. Мондай акциялар булу безнең өчен бик куандыра. Бер ярдәм инде. Җитәкчеләргә әйтәсем килә инде бик зур рәхмәтне шушылай итеп безне зурлап чакырганнары өчен, шушылай итеп ярдәм күрсәткәннәре өчен. Мәктәпкә җыенырга булыш акциясында Сабар районы башлыгы Рәис Миннеханов катнашты. Балаларга, әти-әниләргә изге теләкләрен җиткереп портфельләр тапшырды. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев районыбыз мәктәпләре белән ел әйләнәсе тыгыз бәйләнештә яши һәм алга таба да хезмәттәшлекне дәвам итәргә җыена. Бу акциядә катнашып, ул беренче сыйныфка күрүче балаларга мәктәп кирәк-яраклары җыелмасы бүләк итте. Ежегодно мы дарим школьные наборы. Это все школьные принадлежности, которые необходимы детям в процессе обучения, довольно-таки качественные, хорошие. Это такое хорошее подспорье для родителей, когда ребенок обеспечен качественными учебными принадлежностями, и уже голова не болит, где купить, как, хорошее или нехорошее. Стараемся брать самое лучшее и дарите нашим детям Сабинского района. Сегодня мы дарим 15 комплектов детям, и на 1 сентября еще, как традиционно, там, в Кильдебякской школе, в своей родной, и в других школах тоже будут еще наборы. Пока точно не могу сказать, сколько. Вот сегодня привезли 15, а еще закупили, конечно, много наборов. Мәктәпкә җыенырга булыш акциясе елдан-ел киң кулаш ала. Аңа җәлеп ителүче иганәчеләр сафы да арта. Әлеге акциядә да районда үз эшләрен җәелдергән күп кенә эшмәкәрләр, оешма җитәкчеләре дә бикләп катнаша. Быел да төрле сыйныфларда белем алачак балаларның алдагы уку елына әзерлегенә алар өлеш кертте. Мәктәп директорлары өчендә һәр баланың яңа уку елына әзерлек белән килүе, гаиләләргә шушындый ярдәм, кайгырту булуы бик мөһим. Яңа уку елына санаулы гына көннәр, барлыгы 2 генә атна калып бара. Безнең Юлбат төп мәктәбендә дә яңа уку елына әзерлек инде бик яхшы алып барыла дип әйтергә кирәк. Барлыгы 1нче сыйныфка без быел 14 укучыны кабул итеп алдык. Былтыр алар 13 иде, елдан-ел арта, шунысы да сөендерә. Менә бит инде бүген бик зур матур чара үткәрелә безнең мәктәпкә җыенырга булыш дигән акция. Бу акциядә инде төрле күп балалы гаиләләрдә тәрбияләнүче, төрле авыр гаиләләрдә тәрбияләнүче укучыларны аларга инде төрле бүләкләр тапшыру, акчалата ярдәм итү күздә тотыла. Барлыгы безнең мәктәптән 10 укучы бүгенге чарада катнаша. Барлыгы инде безнең мәктәптә 90 укучы белем алыр дип көтәбез. Яңа уку елында барлык әти-әниләргә, укучыларга сәламәтлек, уңышлар теләп калам. Мондый хәйрия чараларында үзләреннән өлеш кертеп ярдәм кулы сузучылар, изге эш башкаручылар, өлкәннәр тарафыннан шундый кайгыртучанлык, юмартлык, игътибар тоеп үскән сабыйлар киләчәктә үзләре дә шын шәхес булып формалашырлар. Бәхетле картлык, гомер көзендә тигезлек белән балалар, онык-оныкчыклар янәшәсендә һәр көнеңне каршы алу ул. Юлбат авылында гомер итүче Рәшида апа Ибатуллина тормыш китабын шундый сәхифәләр белән баетып гомер итә. Бу көннәрдә бар якыннарын мул табын артына җыеп 90 яшен билгеләде ул. Аны котлап район, авыл җитәкчеләре дә өенә килде. Юлбат авылының Тукай урамы 23-нче йорт адресы белән булган бу нигез иртәдән җанлы, ыгы-зыгылы. Биредә гомер итүче әни, әби, дәү әни Рәшида апа Ибатуллина күркәм юбилейын билгели. Шуңа кунаклар бүләк күчтәнешләре белән бусагадан атлый. Рәшида апа түрдә, янәшәсендә гомер юлдашы Мөдәрис абый. Нинди бәхетле алар. Икесенә дә быел 90 яшь. Гаилә дигән тормыш китабын матур сәхифәләр белән баетып гомер итәләр. Олы юлдан 67 ел иңне иңгә куеп, җитәкләшеп узып баралар. Гаиләләренең озын гомерле булуының сырын бабай бик яхшы белә. Хатынын ул 1955 елда Мәртин авылыннан алып кайта. Бик әйбәт булды. Теге юк, бу юк, хатын кызын була бит ул. Теге ирләрне бәләкә шимет килеп тора. Монда булмады бер вакытта да. Сабыр булды. Әгәр дә ул бер килә торган булса, улай яшәп булмый.
Туган көн шәшәкле бәйрәм. Онык-оныкшыклар яраткан әбиләренә ады бар күңел җылыларын салып, иң матурларын гына җыйганнар. Бу нигездә 6 онык әби бабай кайгыртуында бик бәхетле балачак узалар. Хәзер менә 3 оныкшык та бар. Кечкенәләрне бу нигездә айруча яратып көтеп алалар. Алар бирегә бик ерактан, Мәскәүдән арлык кайталар. Әби белән бабайга мондый күрешүләр зур бәйрәм. Әниләренең, әтиләренең самими балачакларын саклый бу нигез. Балачак булганда без монда гел кайтып йөрдек, бөтенебез бергә. Җәй көнне гел монда булдык инде без, абыйлар белән, сеңләрем белән. Монда гел бик күңелле булды. Әби белән бабайга тагы да озын гомер телибез. Безне көтеп торсыннар. Без кайткачлар бик сөйнәләр, бик көтәләр безне. Biz монда тордык, бәлки чакта җәй көнне безне кайтарар иде. Без монда яшидек, уйнадык. И мин хәтердә безнең монда бары сыерлар. И әби сепараттан айырта иде сөт, анда сметанасы, вот шул истә калган шудан вареньега башка хәзрәндә нәрсә юк просто. И күп җирдә юктыр инде ул андай берләр. Шул истәне ничек без Булат белән ул кадәр юк монда. Без белән постоянно монда төзек җыйныш таплар, әбиләр бабай безгә булышар, кудаклар, агачлар һәм берән сәйтмәләр. Без җимерә идек, анда без даже төзегәнник абзар кырында мисалы штаб бит баскан безнең үзебезне бит баскан, ну шундый безнең кызык вакытлар иде. Кадерләйм. Ну анда безнең барыдан соң без төзегәнник Булат белән икебез штаб. Вот анда Зухра белән Дилә дигәндә утырганнар иде. Ике этажлы. Яна санда бер әтәч менде өстенә. Ну, әтәчне сикереп төшкәндә ул җимерелгән инде. Ну, күп монда әби белән бабай алар бөтенсен хәтерләр, алар сөйләргә ярата аларны һәр вакытта. Наверное, безнең монда бик тәгәндәге интересный балачак кузгандыр дип уйлыйм. Ну, благодаря әби белән бабайга. Мин һаман да хәтерлим әле иртә белән торгач, әби безгә күкәй курып ашата тәмләп. Аннар суnyara чыгып китәйектән соң уйна кайткач тагын тәмле бер инде кыстып ашата иде. Кич белән тагын бер инде тәмле бер пешерә иде. Көндә шулай тәмле бер ашата иде безгә. Урамда йөргәндә күбрәк безнең бабай карый иде. Әби игә кергәч карый иде. Әби безнең бик хасиятле кеше. Аның кебек җиренә җиткереп эшләүче кешене табарга кирәк әле. Мин үзем үрнәк итеп тотарга тырышам үземә. Белмим булып чыгар микән, юк микән. Ләкин әби безгә бөтенебезгә үрнәк булырга тиеш именно шул хасиятлеге белән. Әбиләренең хәер дугасында, бабайларының җылы канаты астында менә шулай 2 буын үсә. Олылар бу көннәрне күрә алулары белән шиксез бәхетлеләр. Мең шөкерләрен әйтәләр. Рәшидә апа гомере буе рәхмәт укып яши. Авылның дугалы ак әбие ул. Нәселе данлыклы Шаһи мулла кызы. Әйтеп сөйләп бетерә торган түгел берсесендәген мактап бетергесез барсысыз. Аллага шөкер, хисапсыз шөкер барсысына да. Рәшидә, Мөдәррис Ибатуллиннар күпләргә үрнәк гаилә тормышы төзиләр. 6 балага гомер бирәләр. Беренче 3 сабыйлары бик аз гына яшәп үләләр. Тәкмилә, Тәслимә, Рамазан бүген аларның картлык көннәрен кайгыртучы газизләре. Үз тормышлары Саба, Казанда булса да, әти-әниләрен ялгыз итмиләр. Атна арасында килеп йөриләр, яллар җитсә бергә җыелалар. Булай очрашулардан әни-әти җылысын алып калалар. Юлларыгыз olmasın, эшләрегез olmasın, сүзләрегез тәм булсын, йөзләрегез ак булсын, сүзләрегез пак булсын, куанып, татланып яшәгез гомер буе. Я Рабби, рәхмәт диләр Аллаһтан. Үзең рәхмәтеңә ярдәмеңне маңа ташламадың, моннан соң ташлый күрмә. Я Рабби, рәхмәт диләр Аллаһтан. Әти-әниемә мин бик рәхмәтле. Алар безне үстерделәр, тәрбия бирделәр, тормышта әйткәнчә дөрес юнәлеш бирделәр. Безгә һәр вакытта булыштылар. Кеше арасында кешеләргә дөрес мөнәсәбәт тәрбияләй белделәр. Без шуларның нәтиҗәсен күрәбез дип әйтәсем килә инде. Бүген көндә мин алар өчен бик рәхмәтле, аларга тигез гомер телим. Тигезлектә бергә безнең белән бәхетле яшәүләрен телим дип әйт. 90 яшьлек юбилейын каршылаучы өлкәннәр ил җитәкчелегенең дә игътибар үзәгендә. Аларның котлауларын җирле җитәкчелек тапшыра. Шул уңайдан Ибатуллиннарга район
авыл җирлегеннән дә җитәкче кунаклар килде. Сезне туган көнегез белән котлыйбыз. Менә моны сезгә кечкенә генә бүләкләр. Менә моны сезгә Россия президенты Владимир Владимирович Путинның котлау открыткасы. Сәламәт булыгыз, бәхетле булыгыз. Матур хаклыкта яшәгез. Җирлек башлыгы Талип Шәмсиев, хуҗалык җитәкчесе Айнур Садыйков та зур бүләкләр белән килгәннәр. Рәшидә апа да, Мөдәрис абый да бөтен гомерләрен юлбат хуҗалыгында хезмәт итеп үтәләр. Колхоз эшеннән арынмадык без диләр. Туган җирләрендә хезмәт итүне зур бәхеткә тиңлиләр. Мин алай бәхетсез булдым дип әйтә алмыйм. Аллага әти әни булды, Аллага шөкер барсысы. Гел фермада булды инде баланы. Фермадан чатыртанда капчык күтәрдек гел Шәмәрданга шул инде безнең эшебез шул. Мул табын бар якыннарны, кунакларны үзенә якынрак дәште. Түрдә зур бәлеш лаеклы урынын алды. Аны бәйрәм күчтәнәче итеп туганнары Гөлсем Төхватуллина пешереп алып килгән. Бу нәселдә туганлык җепләре бик нык бәйләнгән. Бик яхшы кешеләр инде алар. Аларны юбилейлар белән чын күңелдән котлыйм. Дәрис абыйныкы инде июнь аенда. Хәзер менә Рәшидә апаныкы бик ачык итеп каршы алалар безне. Бик булышып торалар. Рәхмәт барсына да. Котлап аларны юбилей белән. Мин телимен аларга зур бәхет, тормышларында гел уңышлар гына булсын, юлдаш булсын, шатлык һәр вакыт. Нәкъ шулай. Бу йортта һәр вакыт табын түрендә әти-әни утырсын. Нигез балалар кайткан кунаклар белән гөрләп торсын. Әти-әни исәнлеге килер көнне ышанычлы итә. Ә өмет, ышаныч яшәүнең иң асыл сыйфатлары. Ә хәзер спорт темасына булган бер хәбәребез 13-14 август көннәрендә Сабаның Евгений Шафранов исемендәге Аргамак картодромында картинг буенча Россия чемпионаты һәм беренчелеге узды. Тантаналы ачылышта алып баручы картинг буенча чираттагы бу зур ярышларны зур спортның зур бәйрәме дип атады. Һәм бу чыннан да шулай. Саба җире беренче тапкыр илнең төрле пишмакларыннан иң көчле картингчыларны җыйды. Ярыш протоколына барысы 135 спортчы исеме язылды. Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов та ачылышта катнашып, мәртәбәле кунакларны, оештыручыларны, катнашучыларны сәламләде. Спасибо за то, что вы нашли время и приехали в наш маленький район. И в действительности первый раз проводится такой большой соревнование. Мы к этому сколько-то готовились, старались. Всем удачи. Последний тоже это удача, доехать до финиша. Никогда не расстраивайтесь, если вы там проигрываете. В первую очередь это участие, вторая это команда. Будьте всегда вместе. Хоть в каком месте, улыбайтесь, радуйтесь этого жизни. Кунакчылык, югары оештыручанлык, яхшы трасса. Сабалар Россия беренчелегенә бик ныклап әзерләнде. Катнашучылар шуңа да тизрәк ярышларга ашыкты. Аларны куәтле картлары, алдагы яулыйсы чакрымнар үзенә чакырды. Хөкемдарлар составы Екатеринбург, Санкт-Петербург, Чаллы, Казан шәһәрләреннән килгән иң яхшы белгечләрне туплады. Машиналар барысы 6 класска бүленеп узышты. Алар микро, мини, ОК юниор, КЗ, ОК супер мини исемнәре белән тәгаенләнде. Көннәрнең кызу тору сәбәпле бу узышларда чын мәгънәсендә спортчылар да, картлар да трассада сыналды. Көчлеләр, сталар, җиңүчеләр исемен яулады. Бүләкләү тантаналы шартларда узды. Бу мизгелләрне шулай ук бәйрәм дияргә мөмкин иде. Биредә картинг буенча чемпионат, Россия беренчелеге һәм Россия Федерациясе академиясе җиңүчеләрен тәбрикләделәр. Мәртәбәле кунаклардан Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов, Татарстан Республикасы спорт министры урынбасары Илдар Садриев, Россия Федерациясе Дәүләт думасы
депутаты Әмир Хамитовның ярдәмчесе, спорт буенча комитет урынбасары Роза Гайнетдинова, картинг буенча Россия чемпионатын һәм беренчелеген оештыручы Евгений Беленов 2014 елда Сочида 2 тапкыр паралимпия чемпионы һәм кышкы паралимпия уеннарының көмеш призеры Россияның атказанган спорт мастеры Рушан Миннугулов. Узыш җитәкчесе Игорь Кравченко катнашты. Җиңүчеләр 6 класс буенча да беренче өчлектә ачыкланып, һәр кайсына лаеклы бүләкләре тапшырылды. Командалар арасында Россия беренчелеге, Россия чемпионаты призерларына кубоклар бирелде. Атна информацион программасы кысаларында сезнең игътибарга әзерләгән хәбәрләребез шулар иде. Безнең тапшыруларны экранда күрсәтелгән сылтамалар аша ВКонтакте һәм YouTube каналларыннан үзегез теләгән вакытта кирип карый аласыз. Саба сулышы, саба хәбәрләрендә. Реклама чыгарылышыннан соң җырым бүләгем студиясында очрашырбыз. Бездән аерылмагыз.